Минем әллә ни талантым юк, мин бар тик кызыксынучан кеше дигән Альберт Эйнштейн. Демәк, бүтін бейгішлер, зор талант негізінде қызықсынушанлык ята булып чыга инде коллега. Шулай булып чыга инде, Ринат. Бүгенге кунакларыбыз балачактан килгән әлеге зур, әлеге төп сыйфатны саклап кала алган микән? Бик кызык сорау бу. Әйдә үзләреннән сорыйбыз. Башлыйк. Хәерле сәгатьле. Киттек. Сәлам, дуслар. Эфирда кунак бит шоу. Студияда Ринат Галескер. Һәм Венера Аитова. Бүгенге студиябыз кунаклары үзенчәлекле сәләт ияләре. Каршылыгы. Әйдәгез әле таныштырыйк әле тиздән үзләре белән Татарстанның ат казанган артисты Диләрә Мироваева. Алабуга шәһәре. Валерий Назаров. Алкышларыбыз. Хуш килдегез, мөхтәрәм кунакларыбыз. Ничек хәлләр, ничек кәефләр? Сөйләгез әле әйдә. Барысы да әйбәт, субханалла. Юллар җиңел. Казанга чаклы барып җиттек. Мин үзем Алабуга шәһәреннән. Һәм дә инде сезне күрергә бик тә шатмын бүген. Без дә бик Яхшы. шатбыз. Валерий. Дөрес әйткәндә, Уфа белән Казан арасын иң якынайтучы артист миңа калса ул Валерий бүгенге көндә. Хәерле көннәр. Шулай булып чыгадыр инде. Валерий, ничек кәефләр? Кәефләр шәп, язгыча. Мөхтәрәм кунакларыбыз, әйдәгез кыскача гына, бәлки сезне белмәүчеләр дә бардыр. Безне карап утыручылар арасында үзегез турында бер-ике сүз әйтеп китсәгез иде. Мин үзем инде әйтеп үткәнемчә Алабуга шәһәрендә туып үстем. Музыкаль гаиләдә, Мироваевлар гаиләсендә. Әтием Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре, композитор, почетный лабужанин. Менә шундый данлы кеше Алабуга җирендә. Әнием күбрәк инде ул балаларны тәрбияләп үстергән һәм дә безнең Алабуга мәдәният һәм сәнгать көллиятын тәмамлаганнар икесе дә. Шунда танышып, гаилә корып, 15 майда Мироваевлар гаиләсе туган. 15 май әле ул безнең халыкара гаилә көне. Менә бит. Менә бит. Тора бит күрегез әле. Һәм дә инде балачактан шул баян моңнарын тыңлап, иртәдән кичкә кадәр безнең күршеләр ничек түзгәндер. Әтием җырлар авторы, инде әйтеп үткәнемчә, аның 400-дән артык җырлары язылган. Мин шуларны халыкка җиткерәм. Валерий, озак вакыт күрешмичә тордык. Нинди яңалыклар? Яңалыклар шул иҗат итәбез, җырлайбыз. Бик артык яңалыклар юк. Ярар, яхшы. Без бүген кызыксынучанлык хакында сөйләшә башладык. Менә Ринат белән. Сез үзегез ничек уйлыйсыз? Менә сезне сәхнәгә алып килгән төп этәргеч көч ул нәрсә? Кызыксынучанлыкмы, я булмаса ниндидер зур балачак хыялымы? Балачак хыялы, чөнки инде менә музыкаль гаиләдә туып, әтиемнең җырларын зур үскәч, инде әтиемнең җырларын халыкка җиткерү, тапшыру һәм дә инде аның җырларын яңгырату. Менә шул хыял. Сезнең башка юл булмаган кебек, әйме? Башка сайлау юлы булдымы гомумән алганда? Булды. Биючеме, җырчымы? Мин бию факультетын тәмамладым. Җыр минем белән бергә барды инде һәр вакытта. Миндә все намного проще. Егет кешегә 70 төрле һөнәрләр. 70 төрле һөнәрдә. Сездә бу һөнәрләр 150. Шуңа күрә бөтен һөнәрләрне сынап караем да, бу миңа бик ошады. Шуңа күрә миңа гына түгел, тамашачыларга ошады. Шуңа күрә мин җырларга булдым. Валерийның бит безгә әйткәне бар иде, хатынымның юбилеенда җыр багышладым да үзенә. Һәм шуннан инде кирип киттем музыкаль тормышка дигән иде. Димәк, төп сәбәпче җырлый башлавына Валерийның ул да булса хатыны. Һәм инде уларның төп музасы да миңа калса. Шулай инде аны муза дип әйтсәк тә. Менә хатыныгыз шоу-бизнеска юл тотуыгызны белеп алгач, нәрсә дип уйлады? Юк, Валерий кадерлем, кирәк түгел дигән фикерләр ишетелмәдеме? Әле авай димәде. Куркып калмадымы ул? Просто икенче юлларга караганда бу юл турырак, поэтому әйдә бар шушы юл белән диде. Гел поддерживать кына әйтә мине. Мысык куркынычсызрак, чөнки Валерий безнең урысча әйтмешли собаковод, мотоциклда җилдерә, Пчеловод. Балкортлар белән мәшкилә һәм инде тагын әле диңгез
төбенә чумып, Дайвинг. дайвинг белән шөгыльләнә. Шуңа күрә җырлау иң Әле бу куркынычлысы. без белгәне генә шулар арасында шулай бит. Диләрә ханым, менә сезгә шундый сорау бирәсе килә. Гомер буе баян тавышына уянып, баянга йоклап китә идем дисез, әйме? Әйе. Шулай да хореографиягә киткәнсез. Аннары икътисадчыга укыгансыз, Салават шәкерте дә булгансыз. Хәзер әле аспирантурада укыйсыз икән. Менә иҗади кешегә шу өстәмә белемнәр алу, ул менә шушы эзләнүдән туктамау нәрсә бирә? Беренчедән мин хәзер Алабуга мәдәният һәм сәнгать көллиятендә укытучы булып эшлим. Һәм дә инде бөтен концертларны оештырып, балалар белән Татарстан буенча, Татарстан шәһәрләре буенча Сабан туйларга инде шул менә Рәсәй шәһәрләре буенча да барабыз. Шуның өчен ул бит балаларга белем бирү, ул бит безгә кирәк. Үзебезгә белем кирәк башта. Шуның өчен инде менә завершающий белем дип уйлыйм. Инде мин аспирантураны быел да тәмамлап, Алла бирсә, аннары 1 ел дәврендә диссертация әзерләп кандидатскийны якларга дип торам инде, Алла бирсә. Менә сезгә шушы эстрада белән шөгыльләнә башлагач, җырлар яздыра башлагач, нинди авырлыклар белән шаршыга туры килде, нинди иллюзиялардан котылырга туры килде? Рәхәтләнеп чыгабыз да, җырлайбыз. Сез шулай гына аласыз. Бик яхшы. Не бит, шундый позитив карашта булсаң, шулай бит әлләгә белеп бетермәдегезме? Юк, күпне күрдек инде. Булай, ярып барабыз. Мин аңа әзер идем дип әйтәсегез килә инде. Бөтен нәрсәгә әзер. Мин предприниматель, шуңа күрә бөтен нәрсәгә әзер. Мине куркытырга кыен дисез. Тик әйтегез, Валера турында онытып торабыз да дигән. Диләрә, нинди авырлыклар белән шаршыга туры килде? Менә шушы җыр дөньясында кайный башлагач. Авырлыклар шул юл инде, юлда йөрибез бит инде һаман. Бераз арып та барасың, сәхнәгә чыккач ничектер илһам алып, тамашачыдан рәхәтләнеп кайтасың өйгә, җырлап кайтасың. Әзерләнү процессы бар инде. Барбер теге үзенең группаң булгач, һәрберсе турында кайгыртып, бөтен әйберләрен алганнар микән, алмаганнар микән, булды андый хәлләр. Подъюбникларында Диләрә Владимировна, без подъюбникны забыли. Әйтәм, нишлибез инде хәзер? Ну, ясадык. Барысы да әйбәт булды. Теләсә кайсы ситуациян чыга белер. Ул декада костюмерны ачык иде, сөйләшеп, подъюбник алып, чыгыш ясадык. Менә шул әзерләнү процессы гына. Булай, инде менә сезнең белән кушылам. Килешәсез. Әйе, килешәм. Сәхнәгә инде менә рәхәтләнеп җырларга чыгабыз. Валерий, мин ышанучан кеше, аферларга тиз тартылам дигәнсең. Сәхнәгә менү дә синең өчен үзенә күрә афермы ул? Риск дип әйтәйек, риск дип әйтәйек, потому что барбер бит инде. Сез сәхнәгә чыгу, адреналин, мин аны иҗат юлына басканда уже бер миңа композитор әйткәне, сәхнәгә чыгып, адреналин булмаса, уже син сәхнәгә чыкма диде инде. Просто вот һәрбер чыгу, ул адреналин, ул яңалык. Диләрә, сезгә Татарстанның ат казанган артисты исеме әле күптән түгел генә бирелгән. Белүебезчә, чын күңелдән әлеге данлыклы исем белән тәбрик итәбез һәм белүебезчә, Алабуга шәһәрендә әлеге исем бар тик сездә генә. Шулаймы? Әйе, субханалла. Менә бит. Һәм инде сорыйсы килә, менә шушы исемне алу белән сезнең тормышыгызда белән инде үзгәреш барлыкка килдеме? Өстәмә җаваплылык. Әйе, бәлки. Әйе, өстәмә җаваплылык. Эшли торган эшем, башта инде мин мәдәният сараенда эшләгәнем, Алабуга мәдәният сараенда. Исемне шунда алып, нишләптер мине образованиягә юлым күчте. Шуның өчен инде Алабуга мәдәният һәм сәнгать көллиятенә бераз гына эшемне алыштырдым. Һәм дә инде менә шәкертләрне, үзебезнең укучыларны укыта башладык. Шунда бик матур гына коллектив оештырып, Алабуга җыр һәм бию ансамбле дигән коллектив оештырып, хәзер менә шулай бергәләшеп, җырлап, биеп, күңел ачып, адреналин алып йөрибез. Менә әтигез биргән төп сабак, бәлки 5 ниндидер киңәш сәхнәгә менгәндә сезнең шушы юлны дәвам иттерүегезне белгәч булдымы шундый? Бәлки искә төшерсез. Бәлки сәхнәдә генә түгелдер, көндәлек тормышта да бәлки, бирелгән сабаклар бар. Мин әтием белән бик тә бәйләнгән,
Чөнки һәрбер җырда, менә хәзер дә истә, әле кечкенә вакытта гаилә конкурсларында бик күп катнаштык. Монда Казан шәһәрендә дә ул гаилә конкурслары бик күп иде. Төрле шәһәрләргә барып, гаилә белән, безнең гаиләдә 4 бала, һәм барысы да җырлыйлар, бийләр, апам да җырлый, һәм бергәләшеп шулай конкурсларда катнашып, лаеклы урыннар ала дик без. Һәм әтиемнең менә шул кечкенә вакытта инде бар бер сүзләрен дә онытасың җырның. Әле менә шул язманы Әле зур вакытта да онытасың, диләр афан. Әле шул язманы инде менә кассетадан, хәзер кассетага язганнар бит инде вакытта, әйме? Бер генә минутка дигән җырны тыңладым. Шунда сүзләрне онытып, әти миңа һаман булышып тора. Хәзер дә ул миңа булышып тора. Мин аңа бик рәхмәтле әтиемә, әниемә, үземнең гаиләмә. Булдымы аның шундый менә бер киңәш кызым сәхнәдә менә шулай, я булмаса тормышта ниндидер шундый зур бергән киңәш? Әтием, әнием, минем әниемнең иң яраткан сүзе, Диләрә кызым, алдыңны, артыңны карап йөр. Классика, классика. Иң яраткан сүзе. Әти дә инде, без бит инде интеллигентный гаилә, үзеңне һәр вакытта матур итеп күрсәтергә, үзеңне Кем баласы икәнен онытма. Мироваев икәнен онытма. Шуның өчен дә мин менә әтимнең фамилиясе белән йөрим, ул миңа бик ошый, һәм үзгәртмәячәкмен дә. Şişmeden kaydıp gelen yukarı çıkartamam başışımda turgay sayray aldımından kalan şaban aldımından kalan şaban şişme yolları vurmalı şişme yolları bigiz metre şekerli gülüşüm üşelişe Şişme yolları vurmalı, şişme yolları bigiz Metro şekerli gülücüğüm üşüre Ley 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 Şişirge kilegez Tülben iştanda şişmege Torbara sokmak sağlanıgan Mine görüp kol bulgaylar Dost kızılarım sağınıgan Dost kızılarım sağınıgan Şişme yolları vurmalı, şişme yolları bigiz Metro şekerli gülücüğüm üşüre şişirge kilegez Şişme yolları vurmalı, şişme yolları bigiz Metro şekerli gülücüğüm üşüre şişirge Tolukdağı şişme yolun Yaş koşuklar özüde Jırşı şişme koşuklarga Mehabet bölegide Mehabet bölegide Hey şişme yolları vurmalı şişme yolları bigiz Metro şekerli gülücüğüm üşüle şişirge kilegez Şişme yolları vurmalı şişme yolları bigiz Metro şekerli gülücüğüm üşüle şişirge kilegez Şişirge kilegez Şişirge kilegez
Валерий әфәнде, сездән сорыйсы килә. Әйдәгез әле сатира һәм юмор театры турында сөйләшик әле. Сез бит күп еллар дәвамында шушы театрда эшләнек алып барасыз да имам. Кызык Ул мәзәк. театрның исеме Кызык мәзәк. Гадәттә тормышта әйтәбез бит инде, кешеләрне елатуга караганда көлдерүе авыррак дип. Килешәсезме юкмы бу сүзләр белән? Аның тәртибен белсәң, бер авырлыгы да юк инде. Шулаймы? Күлдерәсең дә күлдерәсең. Сұрышки алайса, икенче сұрау, сіз үзегезнең җырларыгыз белән тамашачыны күбрәк илатыр идегезме, әллә инде көлдерер идегезме? Елатасы да килә, конечно, но берәр нинди моңлы гына җырны җырлап караем да, хатыным әйтә, сиңа караем да көләсе килә. Бу җырны алай җырламай бар бит, нишләп алай җырлайсың дип, сиңа караем да көләсе килә. Поэтому белмәйм, ул минем призвание дип уйлыйм мин, потому что Көлдерергә. Әйе, мин аны, үземне шунда табам мин. Сатира бу юморның ниндидер икенче бер дәрәҗәсе кебек. Шулай бит. Сез ничек уның өстендә эшлисез? Ничек барлыкка киләсезнең шушы номерларыгыз? Кемнәр катнаша? Бу бит иң авыр жанр дип тә әйтелгән. Аны шулай жанрны авыр, потому что язучылар әйтәләр, мин лучше бер 10 битлек шигырь язам, 5 минутлык сатира или юмор. Но язабыз, Вали Телимбетов безнең җитәкчебез, оста бит инде 35 ел Кызык мәзәкнең җитәкчесе, язып тора, яңа әйберләр язып тора. Уйнамаган әйберләре дә күп, шулай эшләйбез. Икегезгә дә бер сорау бирәсе килә. Әйтегез әле, үзегезне ничек формада тотасыз сез? Музыкаль яктан да, көндәлек тормышта да, әйтегез әле бераз гына безгә дә менә этәргеч бирегез әле. Музыкаль яктан инде ул распевкалар, яңа җырлар өйрәнү, яңа постановкалар кую. Инде физик яктан ул иң яраткан минем хобби дип әйтсәм була да инде, ул иртән чыгып, сәгать 5:30-да стадионга барып, менә шул 10 круг, бу минем үземнең көндәлек норма 10 круг. Һәм дә инде аннары үзем белән бер плед алып, менә җиргә ятып, растяжка ясап, анда инде пресс, упражнения барсы да. Шул менә 1 сәгатькә физик күнегүләр ясау. Көн сайын. Юк, атнага 3 мәртәбә. Һәм дә инде яраткан шөгылем шулай ук ул бассейн. Анда инде мин үзем балык, миңа бассейн булса, мечта. Yüзәсең рәхәтләнеп, ничек дип әйтим, менә шул судан да үзеңә энергия аласың, әйе. Сезнең тәүлегездә 24 түгел 25 сәгать кебек диләр ханым. Әле бит өйдә балалар да бар, гаилә дә бар. Аларга ничек соң, ничә яшь аларга, ничек алар әниләреннән башка, әллә аларга да вакыт каламы? Вакыт кала. Балаларым инде минем зур. Алысына 21 яшь. Субханалла. Шулай ук минем миңа карап хореография бүлеген тәмамлап, хәзер монда Казан шәһәренә күчеп китте. Монда эшли Казанда. Кызга 15 яшь, 9 классны тәмамлый, самостоятельный, үзләре эшләр барысында. Менә бүген дә киттем иртән. Ярый, кызым уянган әле, миңа сәгать 10-га гына кирәк мәктәпкә дип. 9-да шалтырата, мин тордым. Все хорошо. Я собираюсь. Менә бит. Валерий, сез ничек формалап торасыз? Форманы максат куясың да, шунда язасың да. Аннан соң вакыт үткәч, моны сызып ыргытасың да, ертып, яңаны язасың. Когда понимаешь, что уже не получилось выдержать. Әйтәләр бит, нишнан да җырчылар форма торыр өчен һәр вакыт күнегүләр ясарга кирәк, тавышны ачып торырга кирәк дип бармы сезнең үзегезнең сезгә генә хас булган күнегүләр менә әйтә белән диләр стадионга йөргән шикелле, бәлки сез дә? Мин бит профессиональ җырчы түгел, пока. Әлегә. Әйе. Әле менә укырга керергә тора. Педагог кирәк булса, ерак йөрисе түгел, бары тик алабуга гына барасың. Валерий, сез бит инде менә эшмәкәр кеше, шулай бит. Сез инде бизнеста булган кеше һәм үзегез дә хәзер шоу-бизнеска килдегез. Әйе. Менә принципиаль рәвештә аерыл бармы? Минем өчен структурасы бер. Шул ук кешеләр эшләй, шул ук акча,
Шулык, барсы да шулык. Диләр, амбициялар бик еш кына үзләренең туган якларын, өзлеп сөючеләрне дә башкаларга тартып китерә. Казан белән Алабуга арасы ерак тоелмыймы сезгә? Тагын да зурак уңышларга ирешү өчен менә шушы Казан Алабуга арасы киртә түгелме дип әйтәсе килгән. Юк, киртә түгел. Алабуга белән Казан арасы 2 сәгатьлек юл инде ул. Әйтәләр бит, где родился, там и пригодился диләр. Мин бик шатмын, Алабуга шәһәрендә туып, Алабуга шәһәрендә менә бу исемне алу. Казанга килгәндә хыялым бар, Алла бирсә. Күрешербез. Күченүме, я булмаса гомумән эшләү генәме? Эшләү дә, күченү дә, Алабуга белән Казан арасында йөрү инде. Барыбер шулай дисез. Валерия әфәнде, сез? Ниятым бар монда күчәргә. Бар, димәк. Әйе, бар. Андый хыял да бар. Аны Хатыныгыз беләме? хатынымның минем бөтен эшкә дөресен генә әйткәндә хатыным котырта. Әйе, шулай әйтә ул. Вот шуңа күрә инде мин дә инемим пока. Я фотография күрсәтә, я буай гына әкрен генә әйтә, менә шуны күрдем. Мин алам да эшләп тә куям шуны. Не бит, субханалла. Сезнең шундый сүзегез бар, һәр башкарган җырым минем өчен девиз дисез. Әйе. Махсус сайлыйсызмы шундый җырларны? Девиз кебек булмаса, бу җыр девиз кебек яңгырамый. Әйдәгез икенчене дип уйлыйсыз. Әйе. Мин менә сүзләрен укыйм да, переводын сорайм да. И шулай булса, минем өчен күңелгә ятса, мин аны башкарам. Бар бит кешенең бераз гына күңеле киткән чагы, андый җырлар да бар, әмма ул девиз кебек инде яңгырамый. Димәк, бу сезнең өчен түгел. Сезнең бары тик шундый тормышчан, дәртле, илһамландыргыч җырлар гына сезнең репертуарыгызда булырга мөмкин. Тегендәй җырларда девиз кебек яңгырарга может. Моны ничек башкарасың? Әйтәгез, менә ничек башкарасың, хәзерге мизгилләрдә күреп, ишетеп, тыңлап китәрбез. Бик зур рәхмәт сезгә. Бу дөньяда син булмасаң, кемне яратыр идем? Шатлык, кайгы, сагышымны ничек таратыр идем? Язмыш җилле мөхәббәтнең канатын кайырмасын, утка салсын, суга салсын, тик синнән аермасын. Язмыш җилле мөхәббәтнең канатын кайырмасын, утка салсын, суга салсын, тик синнән аермасын. Бу дөньяда син булмасаң, сию булыр идеме? Сандугачлар тик томалдан сайрап торыр идеме? Язмыш җилле мөхәббәтнең канатын кайырмасын, утка салсын, суга салсын, тик синнән аермасын. Язмыш җилле мөхәббәтнең канатын кайырмасын, утка салсын, суга салсын, тик синнән аермасын. Бу дөньяда син булмасаң, кояш сүрелер иде. Мөхәббәтемне таба алмай, җаным өзелер иде. Язмыш җилле мөхәббәтнең канатын кайырмасын, утка салсын, суга салсын, тик синнән аермасын.
Язмыш җилле мөхәббәтнең канатын каермасын, утка салсын, суга салсын, тик синнән аермасын. Утка салсын, суга салсын, тик синнән аермасын. Эфирда кунак бит шоу. Студиябызда берсеннән берсе моңлы сандугачларыбызны сәламләүебезне дәвам итәбез. Алкышларыбыз астында Айназ Аухадиев. Һәм Рада, тосалма, ярама, үтәли карама. Алкышлар юлга там-тапкыр Рада, хәмән. Булдыра алмадык, Рада. Ничек кәефләрегез, мөхтәрәм кунакларыбыз, хуш килдегез. Хәерле көннәр, кәефләр шундый шәп. Урамда бит инде яз, шундый җылы кояш нурлары белән ниндидер кыяфәткә яктылык, яркость кертәсе килә бит инде. Мин әйтәм, әллә чәчне кызгылт сарга буяп карыйм микән? Аннары мин әйтәм, юк, туктале. Лучше менә шундый янып торган костюм киемәле дидем. Сез ут, сезнең энергиягыз инде бүтән студиябызны биләп алды кебек. Шулай бит. Айнас, нинди яңалыклар синдә? Ничек хәлләр, ничек кәефләр? Яз сизеләме күңелеңдә? Хәерле көннәр, Аллаһка шөкер, сезле. Яз көне мин гаилә кордым. Рада һәм Айнас, без бүген кызыксынучанлык турында сөйләшәбез. Әйтегез әле, балачактагы менә шушы сыйфатны ничек саклап кала алдыгыз сез? Нәрсә әйтәсем килә, бу җыр сәнгатендә мин балачактан хыялланып үстем җырларга, иҗат итәргә. 5 яшымда инде мин урындыкка басып җырлаганым, туганнар каршында, авылдашлар каршында, аннары мәктәп сәхнәләрендә, авыл сәхнәләрендә, район сәхнәләрендә. Кичкенәдән булды инде бу, Рада. Менә шушы балачак хыялыдыр инде, этәргеч биргәндер, сәхнәгә менәргә, сәхнәгә чыгарга, җырларга, биергә. Кызыксынучан инде мин, әйе. Менә миңа кызыклы, кем нинди стильдә киенә, кем нинди җырлар җырлый, нинди стильдә, нинди алымнар белән җырлый ул. Менә шушы бөтен нәрсәләр белән кызыксынам мин. Гомумән үзегезне әгәр дә 5 сыйфат белән аңлатырга мөмкин булса, характерларга мөмкин булса, ничек әйтер идегез? Менә мин шундый дип бармак бүгеп әйтегез, озак уйламыйча. Рада, менә сез шибәр, оралашучан, сәләтле һәм тагын 5 сыйфат үзегездән үзегез турында. Кәефкә каравансы, менә кәефкә карап, мин бик кире кеше. Кире, ага. Үзсүзле кеше. Үзсүзле. Кайсы бер вакытта белмәгән компанияларда югалып та калам, шундый нәрсәм дә бар минем. Югалып калучан, ага, ишәү тагын икәү. Андый ягымда бар. Ихлас, әле гадәттә 5 сыйфат дисәләр, кеше үзен мактый башлый. Рада киресенчә яктан башлады. Әйе. Белеп торыгыз дип, әйе. Ансы бар, ихласлык та бар. Күп вакытта инде күбрәк нәрсә сөйләп ташлыйм, аннары мин әйтәм, нәрсәгә әйттем Һәм 5нче сыйфат, әйдәгез. Менә нинди сыйфат син күрәсең миндә? Әйдәсе, җегетләргә сүз бирик әле. Әйт әле, нинди 5нче сыйфаты, нинди Раданың? Ут, ялкын. Зирәк. Subhanallah, Менә туры килеш Мин килешәм. Дәк Айнас, үзең турында 5 сыйфат әйтәгез әле. Аралашучан. Аралашучан. Мин әйтергә Айнас турында тыйнак һәм 3нчесе сабиюче, әйе, сез белмәгән сыйфат тагын Айнас 2 калды. Сабыр. Сабыр, өйләнгәндән соң сабырлык бик нык кирәк диләр. Үзсүзлек. Үзсүзлелек. Сүзле. Шәп. Бу шулай ук көчле. Әйтегез әле, менә шушы сыйфатларны безнең кунакларыбыз жуймасын дип, коллега үзләренә икебез генә алкышлар бүләк иттек. Рада, безгә тапшыруыбызга килгәннән соң, мин уйлыйм, безнең тамашачылар хәтерләрендә бик озакка уелып калгандыр Шигән кызы. Сибир татары башта училищеда, аннары кайларда укыган сәнгать институтында Салаватның шәкерте булганнар, Теләчегә кияүгә чыгып кайтып китеп, мәдәният йортында
режиссер булып эшкә кергән кеше. Менә тапшырубыздан соң кино төшергә тәкъдим булмадымы, Рада? Бу бит бик яхшы гына Сценарий, каналларда әйе, бара әйе. торган сценарий, менимчә, фильм. Юк, кино төшерергә тәкъдим ясамадылар. Нәкъ шулай ук безнең режиссер булып эшлим. Соңгы тапкыр күрешкәннән соң инде без бит инде мәдәният йортында эшләүче специалист буларак төрле фестивальләрдә, конкурсларда катнашырга тиешбез. Үзебезнең балаларны, укучыларны катнаштырырга тиешбез. Менә мин үзем мәсәлән Әлфия Авзалова конкурсы лауреаты булдым. Аннары инде узган ел безнең Теләче районыбыз беренче тапкыр Таһир Якупов фестивален уздырды. Шул фестивальдә дә катнаштым, безнең районны поддержать иттем. Анда да лауреат булдым. Һәм инде җырчыларны барысында быелда безнең шушы Таһир Якупов конкурсында катнашырга чакырып калабыз. Айназ, син дә чакырабыз. Рахмат. Быел инде ул безнең республика күләм булачак. Ул бит инде Таһир Якупов безнең якташыбыз. Шуңа күрә инде аның фестивален оештырырга булдык без. Рада, бәлки тамашачыларыбыз узган тапшыруны күрми калганнардыр. Нәрсә чигән кызы дип сөйлиләр соң бу татар телендә? Шул кадәр шәп итеп сөйләшә бит бу кыз дип аңламый утыралардыр. Алар өчен бераз гына аңлатып китәле. Мин үзем Себер якларыннан, Төмән районы Шыкша авыл кызы мин. Минем әнием инде татар, рус кешесенә кияүгә чыкты. Минем рус әтиемнең әнисе инде әтисе рус була. Әтиемнең әтисенең әнисе шигән булып чыга. Минем прабабушкам шигән. Ул рус кешесенә кияүгә чыгып инде, әти инде рус булып туды дагын. Менә минем шулай шигән каннарым да барлыкка килгән икән. Әле аның бит тарихы да бар. Рус кешесенә кияүгә чыкканга күрә аны Аның белән аралашмадылар инде туганнары. Хәзер инде аралаша башладык без туганнар аны белән. табырдан куганнар булып чыга. Әйе, табырдан үзе китте ул, әйе. Китәргә мәҗбүр булды. Татар телен кем шуша яхшы Татар өйрәт? теленә Себер инде якларында. татар әним өйрәтте. Әни яклары барсы да Себер татарлары. Чай ичәбез, йырлайбыз. Субханалла. Сызылып атқан таңның була көне, һәрбер көннең була өстеле. Син кабызган, ялкынланып яныган, һәр учакның була төтене. Үз дигәннәр булсын яныбызда, үз дигәннәр безне яратсын. Тулган айлы якты төннәрдән соң, сызылыклар алсу таң атсын. Үз дигәннәр булсын яныбызда, үз дигәннәр безне яратсын. Тулган айлы якты төннәрдән соң, сызылыклар алсу таң атсын. Һәр кешенең булсын үз кояшы, үз йылдызы һәм мәхәббәте. Язмышына язган үзе теләп алган, йөрәк кабул иткән бәхете. Үз дигәннәр булсын яныбызда, үз дигәннәр безне яратсын. Тулган айлы якты төннәрдән соң, сызылыклар алсу таң атсын. Үз дигәннәр булсын яныбызда, үз дигәннәр безне яратсын. Тулган айлы якты төннәрдән соң, сызылыклар алсу таң атсын. Була чәчкәләре, җәйләрнең дә була гөлләре. Ярсу күңел кабул итә бары, йөрәк белән икән сүзләрне. Үз дигәннәр булсын яныбызда, үз дигәннәр безне яратсын. Тулган айлы якты төннәрдән соң, сызылыклар алсу таң атсын. Үз дигәннәр булсын яныбызда, үз дигәннәр безне яратсын.
Тулған айлы яқты түнәрден соң сызылыплар алсуттан атсын Тулған айлы яқты түнәрден соң сызылыплар алсуттан атсын Айнас, мен кішкенеден әтем маңларында өскен бала деп әйткәнең бар әйме бірінші мәртәбә ижад тормышындағы бірінші ұрлықлар қашан салынды? Әтием минем гармончы, баянист. Үзі ішчен, суытқышлар түзеті, өз хөнәрі. Әнием бухгалтер болып эшләде, хәзер лайыклы ялда. Әтидән күчкәндер, алай дисәм, минем әнием дә җырлаган. Авыл сәхнәләрендә җырларга яраткан. Гармон моңнарында үстем дип әйтә алам. Бәләкәй чакта да анда төнлә белән дә әти баян белән мине күңелне күтәргән. Җырлата иде, әйме? Баян белән йоклаткан, баян белән уяткан булып чыгар. Айнас инде ул безнең эстрадада беренче көнгә түгел, Айнас безнең җырчы буларак та, инструменталист буларак та эстрададагы күп кенә артистлар белән эшләп чыккан егет дип әйтәсе килә. Айнас, шул уңайдан әйтеп кит әле. Талант беренчелме, әллә инде тырышлыкмы? Иң беренче чиратта тырышлык, тәҗрибә, ул эшләү дәврендә барлыкка килә. Сәләт ул табигатьтән бирелергә тиеш. Чөнки консерваторияларны бетерәләр, укыйлар, әгәр дә үзеңнең табигатьтән бирелгән сәләт булмаса, авыр аны ачырга. Шуны әйтеп китәсемгә. Сәләт сөйкемле сөяктер дә, бәлки, шулай бит. Әйе. Аны ачыр өчен нәрсә эшләргә кирәк дип уйлыйсың, Айнас? Шын күңелдән җырны халыкка җиткерә белергә кирәк. Ихласлык. Ихласлык. Халыкны алдап булмый, шулай бит. Әйе. Моңсу җыр икән, син үзең күңелең моңсуланып, үзең аша үткәреп җырларга кирәк. Ә шатлыклы икән, син уже бар янып, киеп дигәндә инде. Дәртеңне тамашачыга җиткерергә бергә тиешәйме? Алайса әйтегез әле, үзегезне нинди стильдә, нинди жанрда иҗат итәбез дип саныйсыз һәм инде бәлки сездә әле эзләнү процессы барадыр. Миндә эзләнү беткәндер инде. Бүгеннән сиңа карап торып, диск стилендә чыгыш ясарсың кебек. Синдә эзләнү беркайчан да бетмәячәк. Шундай стильдә, чөнки мин бүген беренче тапкыр үземнең стильгә гадәти булмаган җырны алып килдем. Гөлинә Шәйхи сүзләренә, Аяз Юскаев музыкасына, ул дискотека стилендә инде. Менә шуны башкарачакмын. Ә инде миңа гадәти стиль ул халыкчан дип әйтимсең. Минем иҗатта беренче адымнарым татар халык җырларыннан башланды. Һәм шушы стильдә җырларга мин тырышам. Күбрәк инде минем җырларым өлкән буыннарга ошыйдыр дип уйлыйм мин. Ә бу экспериментлар нинди нияттән эшләнелә? Үз юлыңны һаман шул эзләү, төрле якларда, төрле стильләрдә. Әллә инде тамашачыны шаккатырыр өченме? Мин банкетта бисеннәр дип яздырдым мин бу җырны. Ихласлыгы белән радио. Бөтен кешенең күңелен җәлеп итә. Менә әйтегез әле, тагын бер тапкыр кабатланырмын бәлки, әйме? Кайракта конкурсларда катнашасыз битне сез икегез дә гел җиңеп бетереп булмый. Күңел чүп киткән чакларда буладыр. Ничек чыгарга менә шушы мөхиттән дип әйтәсе килә? Ничек менә үзеңне кулга алып, ничек тагын башны югары күтәреп алга табатларга? Башта мин ничектер моңсу карый идем моңа. Күптән түгел генә бер конкурста катнашканнан соң финалга чыгардылар һәм төшереп калдырдылар. Миңа бу тагын да зур этәргеч бирде, тагын да яхшырак иҗат итәргә, то есть атлап барырга иҗат юлын.
сәхнәгә тагында ныграк аяк басырга кирәк. Леген аңлатты. То есть син җиңелүче булсаң да, сине финалга чыгардылар, төшереп калдырдылар. Ә мин аңа шулай карый башладым. Значит, көчлерәк тагында кирәк. Рады, тормыш иптәшем сәнгать кешесе түгел. Берәү җырлай белсә, икенче кеше акча эшләргә тиеш дигән сүзләрегез дә бар име? Әйтегез әле, менә сәхнә акча китерә башлаганчы узак эшләргә кирәкме? Һәм инде яшь яңа гына җыр дөньясына аяк атлап килүче артистларга нәрсәгә әзер булырга кирәк? Нәрсәгә әзер булырга кирәк? Спонсорсыз, продюсерсыз бик авыр булачак. Шуны гына истә тотырга кирәк. Ә инде акча китерә башлау дигәннән мин акча турында гомумән сөйләшергә яратмыйм. Менә китерә башлагач мин сезгә сөйләрмен. Әлегә чыгымнар гына чыгып тора. Ләкин инде бу бит минем яраткан эшем. Мин моның белән яратып шөгыльләнәм. Шуңа күрә мин акчалар турында уйламыйм. Ярый әле минем тормыш иптәшем бар. Ул менә аның турында ул уйлый акчалар турында. Идеаль. Идеаль гаилә. Ул үзе фермер, сәхнә кешесе түгел инде. Һәм миңа да әйтә инде, матур мине борчып торма ди. Җырла, бии ди. Мине катыштырма ди бернинди проектларыңа да, чөнки мин узган елда, быел да Нечкәбил конкурсында катнаштым. Ел хатын кызы дипломанты инде мин быел. Һәм анда тормыш иптәшләребезне дә катнаштырырга кирәк иде. Менә тормыш иптәшемә бу проектлар бик ошамады әле. Бүтән мине борчымады иде ул. Яхшы, дөрес әйткәндә, инде без тапшыруыбызның башында Венера сөйләшә башлаган идек. Безнең бит быел Айназыбыз башлы күзле булды. Айназ, иҗатыгызга ничек тәэсир итте? Башлы күзле булу. Иҗатка уңай тәэсир итте. Үз ярыңны эзләп табу ул бик зур бәхет дип уйлыйм мин. Гаилә кырып җибәрү, үз ярыңны табу, тормышыңның асылы, нигезе. Иҗатыңда, җырларыңда чагыламы бу? Кайбер кешеләр була бит, мәсәлән, өйләнешәләр, аның турында бер җыр, бала туа, кыз туса, кыз турында бер җыр, малай туса, улым турында бер җыр. Синең иҗатыңда гомумән чагылачакмы бу, әллә синең ул параллель рәвештә барамы, ничек уйлыйсың? Чагылачак. Минем менә бөтен артистларның яратам дигән җыры бар, ә минеке юк әле. Бар минем яратам дип әйт дигән җыры, например. Ә мин яратам дип менә шундый җыр яздырасы килә. Айназ безнең машинада йөртергә ярата, шулай ук әле ул профессиональ массажист. Мине дөресен әйткәндә шокка торды. Кичләре вакыты булганда бию белән дә шөгыльләнә ул әймем. Һәм инде аның тагын берничә сезгә әйтеп булмый торган проектлары бар. Айназ, менә иҗатка вакытың каламы синең? Менә хәзер инде гаиләле булгач та үзең кысырыкламыйсыңмы менә шушы хәтле күп өлкәләрне бергә алып барып? Вакыт кала, үз вакытыңны дөрес итеп бүлә белсәң. Мине аеруча массаж кызыксындырды. Ничек шушы массаж өлкәсе белән бәйләргә булдың? Гомумән диге башкалары ничектер бәйләнә дә кебек, аппаратура белән каядыр эшлисең өстәмә һәм башкасы. Массаж ничектер гомумән икенче юнәлеш кебек. Мин үзем массаж яратам. Шуның өчен массажга өйрәнергә булдым. Димәк, әгәр дә нәрсә яратасың икән, аны белергә кирәк, асылын шулай бит. Төшенергә кирәк. Без сезне тыңлап утырабыз, шок катып дөресен генә әйткәндә, төрле яктан, уста төрле яктан уңган булган, инде матур җырларыгызны да ишетеп китик әле. Кышларыма керем, назларыма төрем, салкын төннәрен. Күңелеңә багам, эзләгәнең табам, минле күзләрен. Карашында яшим, әйтерсең бер яшен, тормышыңа кергән, җаныңны кайнар, сөюемә төрәм.
эфирда кунак бит шоу, студияда Ринат Галескер. Һәм Венера Аитова. Берсеннән берсе моңлы сандугачларыбызны сәламләүебезне дәвам итәбез. Алкышлар белән. Гөлназ Кадырбердина, алкышлар yollayык әле. Диләрә һәм Уфа. Руслан Исламовлар. Хуш килдегез, мөхтәрәм кунакларыбыз. Ничек кәефләр? Keyifler evet, Allah'a şükür. Шәп, кәйфләр. Башкортстаннан кайнар сәлам сезгә. Менә бит Егезләр. Башкортстаннан зур улы сәлам алып килгәннәр. Biz инде Татарстанның иң ерак районыннан, Ютазы районыннан килеп җиттек. Хыялларны тормышка ашыруның сире кызыксынучанлык, кыюлык, үз-үзеңә ышану һәм даимилек дигән Walt Disney. Менә әлеге сыйфатларның кайсылары үзегездә бар дип исәплисез һәм кайсыларын үзегездә үстергә теләр идегез, мөхтәрәм кунакларыбыз? Үзеңә ышанырга кирәк, әлбәттә, кыюлык та кирәк, һәм инде үз-үзеңдә эшләү, үз өстеңдә эшләү дә кирәктер дип уйлыйм. Шулай бит? Миндә үз-үземә ышанып әзрәк җитеп бетмәй дип уйлыйм. Менә кайсы бер кешеләр бар инде. Менә талантлы, җырлый, гармунга ничек үздереп җырлый, былай мондай тиз җырларында җырлый. Но сәхнәдә юк. Чөнки үткерлеге юк микән аның, менә кыюлыгы юкмы кирәк. Үткерлек, Үткенлеге юк. Ә сездә үткерлек дип әйтәләр. Бездә үткерлек дип әйтәләр. Үткерлек, кызык. Инде шундай кешеләр бар, үткер, кирмәгән җире, кая гына бара, керә, чыга, җырлыйм ди, бийим ди. Ну юк инде. Ну таланты җитмәй. Ну халык аны күрә бит, халык менә хәзер интернет әлегә баягы комментарий язалар. Юк, менә конкурслар оештыралар бит җырчылар, шуның җырларын җырларга дип, җырлыйм дип җырлый, басып тора инде ул. Ну аның интернет страницасына кирип карыйсың, кайда гына җырламаган, кайда гына выступать итмәгән, кая гына чыгыш ясамаган. Ну юк анында. Рәхмәт егезләр. Минем өчен үземнең менә, үземнең шул якны бик үстерәсем килә менә инде теге ни дидегез әле сез? Кызыксынучанлык, кыюлык, үз-үзеңә ышану һәм даимилек, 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 әлбәттә ул сәнгать кешесе өчен авыррак инде ул. Бәлки ул яхшырактыр да. Ни өчен? Гел бер җирдә тапталып торып булмый бит инде. Аха. Сәнгать кешесе тиз кабына, тиз сүнә дип әйтәсегез. Әйе, тиз кабынабыз, тиз сүнәбез. Шуңа күрә гел постоянно берәр яңалык кирәк. Тормышта менә. Бик кызык. Әлбәттә, менә нәрсә әйтәсем килә, безнең бит инде Башкортстан Республикасы татар башкорт эстрадасына бик күп талантларны биргән кеше, шул уңайдан Гөлназга соравым. Математика укытучылары кызының музыка юлын сайлауга менә нәкъ шушы шифалы һава сулары сәбәпчел булдымы Башкортстанның? Бәлки шулай да булгандыр. Башкортстаныбыз безнең бик матур бит инде. Үзегез булганыгыз бардыр безнең. Уфабыз да бик матур, районнарыбыз да безнең бик матур. Әтияни минең математика укытучылары. Шулай да олар безнең җырларыбызны бик яраталар. Татар башкорт моңнарын бик яратабыз без. Өйдә гел җырлый торган идек. Шулай да әтим математика укытучысы булса да, мине гел җыр кружокларына йөртте, баянда уйнарга өйрәндем мин бәләкәйдән үк. Безне укытучыбыз Рамил апабыз баянда уйнарга өйрәтәдер. Шуңа инде тәргиш әти-әнидән киләдер бит инде. Тәрбия әти-әнидән килә, җырны, моңны ярату. Менә Исламовларга сорау бирәсем килә әле. Гомумән алганда, менә шушы Диляра, Руслан Исламовлар дуэты ничек, ни рәвешле барлыкка килде? Кайчаннан гөрләшеп, җырлашып йөри башладыгыз? Мин инде дәүләт эшендә эшлидем. Һәм Руслан 2018 елны булай булмый, әйдәле бергә эшли башлыйк дип мине өндәде. Һәм мин дә шушы сәнгать дөньясына кирип киттем. Миндә бәләкәйдән үк бар иде инде ул шул теге җыр-моңга тартылу, әйе. Кайсы яклардан икән дә әйтеп китергә кирәктер үзегезнең дә. Мин Башкортстанның Тәтешле районы Бүлкайпан авылы егете булам. Менә бит, мин әйтәм, каян булма. Бәләкәй чактан җырлыйбыз. Без инде ул җыр-моң гаиләдән бирелә. Әни яклы барысы да гармунчылар, гармунда уйныйлар.
Рәфил абый, Радис абыйлар барысы да гармонда ойнап, мин жырлый идем инде. Анасын әти минеке жырлый, гитарада да ойный, баянда да уни хәзер инде уйнамый инде. Анасын клуб мөдире Камил абый безнеке, тоже безнеке абый, ул тоже музыка, шуннан соң мәктәп елларына кергәндәйн, мәктәптә безнең иң беренче сәхнәгә чыгарды Розалия Менталиповна, Розалия апа. Диләрә сезнең? Мен шушы Ютазы районының Әбсәләм авылында туып үскәнмен. Без әби бабай белән бергә яшәдек, бергә үстек. Йортта индейме, аларның йортларында. Миңа 10 яшь иде, без Урыс су бистәсенә күчтек. Татар гимназиясын тамамладым. Һәм Урыс суда индейме. Һәм инде безнең шул татар гимназиясы ул менә шул сәнгать яктан бик көчле мәктәп иде. Шул елларда ук мин шулай ук шигырьләр сөйлидем, конкурсларда теге балалар конкурсларына алалар имне шигырь сөйләргә, җырларга өйрәтәләр, биергә өйрәтәләр, хореография бик көчле иде безнең. Минем шул укытучыларны менә Руслан үзенең укытучыларына әйтеп китте бит инде, мин дә әйтеп китәсем килә. Минем менә вокал яктан бик көчле укытучы иде, бәләкәй чактан ук. Мәктәптә вокал укытучысы Зилә Илгизәр кызы Гарифуллина, һәм инде мине алып баручы буларак сәхнәгә мендерүче Светлана Валерьевна Прайдакова. Ул мине гел бүтән конкурсларга алып баручы итеп ала иде. Һәм инде менә шушы бәләкәй чактан ук бит инде ул менә беренче адымнар, ул бит зур тормышка, менә киләчәктәге зур тормышка башланган адымнар бит инде бу. Бар мин аларны бик барысында истә тотам, бик хөрмәт итәм, яратам. Остазларга сәламнәр җибәрәбез, шулай дип карап утырсалар. Инде менә кичкенәдән ук менә бабай белән әби белән яшәдек бит инде. Мине җыр моңга, менә шушы мәхәббәт тудыручы ул бер генә кеше. Ул минем бабай. Безнең гаиләдә ул минем бабай, ул бүтән җирдә җырлыйдыр. Өйдә дә, ашап туйды, шөкер итте, җырлай башлый. Рульда да, бәйрәмнәрдә дә әлбәттә бик күп җырлар беләдер ул. Безне дә өйрәтәдер. Яшьлегебез хатирәсе, бүләк киттең сиреннәр, оялып кына үрелде, иреннәргә иреннәр, табыштырсын йолдызлы май, кавыштырсын сиреннәр, гашыкларны безнең кебек, матур парулы дисеннәр, табыштырсын йолдызлы май, кавыштырсын сиренәр, гашыкларны безнең кебек, матур парулы дисенәр. Кыйнап кына кагылдылар, кулга кул иңгәйнәр, без икебез матур яру, бер-беребезгә тиңенәр. Табыштырсын йолдызлы май, кавыштырсын сиренәр, гашыкларны безнең кебек, матур парулы дисенәр. Табыштырсын йолдызлы май, кавыштырсын сиренәр, гашыкларны безнең кебек, матур парулы дисенәр. Да кабатлансын яшьлектәге сиреннәр, наслап кына үрелсеннәр, иреннәргә иреннәр. Табыштырсын йолдызлы май, кавыштырсын сиреннәр,
Гашыкларны безнең кебек матур бар ул дисеннәр. Табыштырсын йолдызлы май, кавыштырсын сиреннәр. Гашыкларны безнең кебек матур бар ул дисеннәр. Табыштырсын йолдызлы май, кавыштырсын сиренәр. Гашыкларны безнең кебек матур бар ул дисеннәр. Гүлназ, кыз баланың Уфа сәнгать институтында баян классына укырга керүе миңа ничектер бик кызык тоела. Ничек килдегез бу карарга? Юк, сәнгать институтында баян бүлеге түгел. Был инде икенче санлы Уфа музыка педагогия колледжында баян бүлеген бетердем. Һәм инде соңыннан Өфө дәүләт сәнгать институтында белем алырга туры килде. Баян бит инде авыр, үзегез беләсез. Миңа бәләкәйдән әтим Робин 6 баян алып бирде. Өйрән менә кызым, сиңа кирәк булачак. Бездә баянчылар юк, баянда өйрәндем инде. Шул әле дә хәтердә. Бик нык яратам. Баянда әле дә алып уйныйм. Вакыт булганда, только инде бер 10 ничә еллап баянны тотканым да юк. Китегез инде. Менә вакыт җитмәй. Дөнья артыннан баян юграбыз, җырлыйбыз. 2007 елда беренче сольный шәхсән концерт дип әйтгәндә, 2014 елда икенче сольник. Чираттагы концертыгызны кайчан көтәргә тамашачыларга дип сөйләсеп килә. Өченче сольный концерт дигәнне, буна Алла берсә, Уфада көзгә сольный концерт эшләргә уйлар, планнар бар. Руслан, белүемчә, сез бит махсус укыгансыз, җырларга матур җырлап булай гына кичкенәдән җырлыйм дисез, укырга кергәнсез, училищеда укыгансыз, шулай бит? Училищеда укыдым, Октябрьский сәнгать училищесында 2008 елда укырга кирдем. 12 елда Шакланда укыдым. Укып бетердем. Мен ул вакытта вокал бүлеге юк иде мен укыганда. Ул хоровой, фольклорный бүлеге иде. Укытучы менин Галия Закировна, Мусина, Ришат Хватуллин, Филис Кайгеров, шул укытучы укыган бит инде. Менә бит. Шул училищеда укып Бер остаз булып чыгасызның, шулай бит. Диляра, сезнең минем шаккаттым, нефтехимия тармагында бер көндә көч куймадым дисез. Ничек килеп чыкты бу әтиянинең кызым, бар җитди профессия кирәк дигән сүзеннән киңәшләрдән килеп чыктымы? Без бит Урысуда яшибез, әйме? Без Башкортстан белән Чиктәш. Әйе, чиктәш. Октябрьский шәһәре безнең яныбызда гына бит инде. Әти миңа, әти белән әни инде, икесе дә әллә кайларга китмә инде кызым, безгә якынрак булырсың. Якын. Якын, удобно дип әйтик, уңайлы. Әйе. Шуңа күрә сез тәртипле кыз, әниләр әйткәч, әтиләр әйткәч, нишләп нефтехимия? Ну, ул теге самый престиж уку йорты иде инде ул. Якын тирәдәге дип әйтик. Шуңа шулай булып чыкты, но мин бер көн дә эшләмәдем. Хәзер сез, Руслан, хәзердә балаларны укытаймы профессия буенча белүемчә? Балалар. Сез, Диляра? Мин инде менә хәзер 2017 елдан бирле иминиятләштерү компаниясында эшлим. 18 елдан бирле без Руслан белән шушы сәнгать белән бергә шөгыльләнәбез. Һәм инде менә бөтенесе әйтәләр, нишләп син шуннан китмисең? Синең бит һаман да вакытың җитми. Балаларыгыз бар. Банкетлар, туйлар, мәҗлесләр дә үткәрәбез бит инде. Шул. Шуңа мин беләсезме, патриотка. Мин аларны ташлап китә алмыйм. Куып чыгармыйча китмәсмен инде. Гөлназ, сез бит балалар белән дә эшлисез, вокал буенча педагог устаз. Ничек уйлыйсыз, барлык балаларны да җырларга өйрәтеп буламы? Әти-әниләр төрле хәлләр була бездә. Әти-әниләр көчләп тә килтергән балалар бар. Вот җырласын, җырларга өйрәнсен. Алыгыз инде, минең кызымны, улымны дип килгәннәр дә бар. Бuna миңа килгәндә инде минең вокаль ансамблема килгән балалар барсы да җырлыйлар, барсы да матур итеп бейләр. Барсы да талантлылар дип әйтәсе килә.
жырны яратмаган, жыр моңны яратмаган кеше юктыр ул. Балалар бит инде алар сикергеләп кенә тора, җырлап кына торалар. Шул тиклем рәхәт балалар белән эшләү, шулай бит. Берәр кешегә әйткәнегез бармы? Балакаем, үскәнем, сиңа бию белән шөгыльләнсәң яхшырак була дип әйткәнегез бармы? Мәсәлән, юк талант, ул аның менә җырлыйсы килә. Бармы андый балалар гына? Юк, мин педагог буларак, укытучы буларак балаларга әти-әниләргә алай итеп әйтеп булмый. Мин аларны рәнҗетәм. Күңелләре кителә балаларга. Ярамый ул әйтергә. Балаларны ничек тә булса бергәләшеп җырларга өйрәтергә. Тыналырга. Җырлап үссеннәр, тырышлыгы белән кемдер алдыра, кемдер матур итеп биеп җибәрә, шунда ансамбльдә шулай бит инде. Шулай. Шыры нинди жыры шундый дигән фикер бар, килешәсезме, юкмы? Сез нәкъ менә автор башкаручы буларак тамашачыга нәрсә әйтергә телисез үзегезнең җырларыгыз белән? Күңелләрне төшереп, ой, шундый замана дип яшәсәк, ни була соң? Нәрсәгә барып җитәбез без? Күңелне күтәреп, матур итеп, матурлыкка ынтылып, җыр-моң белән бергә яшәсәң генә яшәү күңеле була. Дөрес килешмичә мөмкин түгел. Безнең бит әле Гөлназ балалар композиторы да. Шул уңайдан менә хәзерге вакытта бөтен җирдә бер үк фикер ишетелә. Балалар өчен җырлар аз, балалар өчен җырлар язылмый. Сез бу фикер белән килешәсезме? Һәм балалар җырлары нинди булырга тиеш? Балалар җырлары бик аз. Менә мин ничек язам балаларга җырлар. Әни темасы бик кирәкле бит инде ул 8 март булдымы концертларга шул җыр кирәк. Безнең туган җир, әти-әни, матурлык, бәхетле балачак, менә шундый темаларга җырлар язылып бара. Аллага шөкер, балалар матур итеп җырлыйлар. Шул тиклем берәй вакыт бәлки сезгә чыгарып күрсәтербез ул балаларны. Иншалла без көтеп калабыз. Балалар дигәннән әзрәк әйтеп китегез инде, балаларыгыз үзегезнең шушы музыка яратуыгыз, шушы юнәлешне дәвам итәме? Бу барыгызга да сорау. Нинди юнәлешләрдә үстерәсез сәләтләрен? Безнең иң зур кызыбыз Әлфинә. Ул инде сәнгать мәктәбенең 2нче бүлеген тәмамлый хәзер. Беренче бүлеге аның рус халык ансамбле Сударушканы тамамлап чыкты инде ул фольклор бүлеге. Ансын тамамлагач, әни, монсын мин синең өчен бетердем, хәзер мин үзем өчен укыйм дип сәнгать бүлегенә керде. Ул рәсем төшерә, бик матур итеп рәсемнәр төшерә, дизайнерлыкка укырга өметләнә. Шул икенче кызыбыз Наилә. Наилә инде ул бик яхшы укырга тырыша. Отличница буласы килә бит инде. Шул һәм инглиз телен 3 яшьтән башлап өйрәнәбез без аның белән бергәләшеп. Алда сәнгать мәктәбен укый. Белмим инде, менә әйтә алмыйм. Кечкенәсенә Султан, аңа 4 яшь, ул әле бәләкәй кечкенә. Рәсем төшерә, менә бер-берсеннән күреп үсәләр бит балалар. Бик стенага куй дип теге рамкалар алдыртып, мольбертлар теге. Искусство ди. Искусство. И һәм инде малай кеше бит инде. Ул инде менә шул җыю сүте уенчыклары белән бик кызыксына. Әйе. Гөлназ, сез Казанга килү белән 2 куянны бер юлга тотарга җыенгансыз һәм туткансыз булса кирәк. Бердән сез бездә студияда, икенчедән әйтегез әле үзегез. Шушы вакытта Шуннан да безнең Казанга килү безнең сәбәбе мен 2 куянны бергә тоттым. Аллага шөкер, бәхетлемен бүген. Чемпионат России по тэквондо безнең Казанда бара, сезнең Казанда бара бит инде. Минең 2 улым да катнаша. 12 яшьлек малаем бүген судья булып йөри. Бәләкәйенә 8 яшь. Тэквондо белән шөгыльләнәбез. Инде 8 еллап шөгыльләнәбез. Безгә шул тиклем тренерыбыз охшый. Шул тренерыбызны мактап үтәсе килә. Айнур Наилович Фәхретдинов, бик нык без аны хөрмәт итәбез. Һәм балалар минең икесе дә малайлар бит инде, икесе дә спорт белән шөгыльләнә. Тэквондо, плавание, yüзәргә яратабыз без, бик шәп yüзәләр, спортсменнар, разрядта бар безнең хәзер инде. Шулай итеп алга барабыз. Ә музыка? Алар җырларга яраталар. Слухлары да бар, барса да бар, әйме. Тик мин сәнгать кешесе буларак, аларны әзрәк
арырак калдырам. Кечкенә вакытта сәхнәдә бигән вакытта юбкам төшеп китте. Күтәрдем дә йөгердем, озак еладым, борчылдым, шуннан соң озак кына сәхнәгә менмәдем дисез. Менә күпләр уңышсызлыклардан куркып яки әлеге уңышсызлыклар аркасында сез моннан соң әле озак кына сәхнәгә чыкмый тордым дисез. Үзегездәме шулай Бәләкәй чакта сәхнәгә оялдым чыгарга, беләсезме, юбка төшеп китсен әле әйбәт. Шуны күтәреп алып, чыгып, матур итеп, анда ипләп эшләп бирделәр дә. Мине ягынан чыгып биеп бетереп куйды. Минем парым бит калды. Без малай кызлар белән парлы бию иде ул. Менә тормыш бит, тормышта төрле хәлләр була. Ялгышлыкларсыз гына булмый бер кешенең дә. Иманым Камил бөтен танылган йолдызларда моны үткәннәр. Менә шулай була күрмәсен дип, оятка калырмы дип куркып, хыялларын гомерлек хыял итеп калдырган кешеләр дә бар. Нәрсә әйтерегез әлеге кешеләргә? Тормыш булгас барсы да була. Шулай бит, ялгышулар да була. Шундай вакытлар да була. Бирешмәскә, алга барырга, тагын да бит минең даже бер җырым бар, алга барам дигән әйбәт. Алга барып, матур итеп үзеңне кулга алырга кирәк, кыюлыкта кирәк, барсы да кирәк бит инде әйбәт. Матур итеп үзеңне тота белергә кирәк. Шулай бит. Руслан һәм Диләрә сорыйсы килгән иде. Өйдә дә, эштә дә бергә булу мөнәсәбәтләргә зыян салмыймы дип сорыйсым килә. Юк, салмый, Ринат. Монда килгәч әйтмибез инде дисезме? Мин уже үземне Руслансыз күрмим. Без бердәм, единый целый дип әйтергәме урысчасы. Бу Диләрнең фикере булды. Руслан әйтегез. Шуны әйтәсе килә, өйләнергә кирәк. Мин белгән булсам, иртәрәк өйләнгән булыр идем. Өйләнгән рәхәт икәнен белсәм. Менә монда туктатырга була иптәшләр. Күп эшләр сразу хатынга хатын эшле күчә. Менә бик зур рәхмәт әйтәсе килә балалар өчен. Алар менә рәхәт кайтып керәсең эштән, рәхәт шулар булгач, ничек туйдыра дип әйтеп булмай. Ул набар ямьләндерә, ул нур өстәй яшәсе килә, эшлисе килә, җырлысы килә. Менә шундый әйтәсе килә, студент чакта, мигән бәләкәй чакта бер шигырь яздым. Мин Әкил дип атала ул җыр. Аны бүген менә җырлап үтәчәкбез. Шул яздым да, тора, хәзер ничә 10 ел үтте. Шуннан соң Диләр белән кавышкач, шушы җырга көй килеп чыкты аннан соң. Шушы җыр шулай иң беренче безнең дуэт шушы. Тормышыңның көйе барлыкка килдеме? Шуннан соң ана икенчесе туды, аннан соң өченчесе туды. Шулай итеп. Бик зур рәхмәт мөхтәрәм кунакларыбыз, алга таба да шулай җырлап, гөрләтеп безгә үрнәк булып яшәргә насыйп булсын. Инде матур җырларыгызны ишетеп узыйк. Сөймәсидем дә, сөймичә түсәм. Әллә нигә йөрәгем әрни. Яратканга башка уй керми. Әллә нигә очрашу мизгел. Яратканга
атлыйсы иркем миңа әле күпме юллар үтәсе микән кыскарыр әле аралар тигисән булусан Син, кайчы иркем, кайчы син. Син, көндә уйлыйм сине мин. Син, өметемне үзмәсин. Яратам, яратам, кичә иркем ким. Кил, сине көтәм бәгърем, кил. Кил, көндә көтәм сине мин. Кил, өметемне үзмәсин. Яратам, Яратам, килче иркәм, кил. Кил. Эфирда кунак бит шоу тапшырубызның актив өлешенә уенга күчкәнче безнең кунакларыбызга бер сорау биреп китәсем килә әле, коллега. Ничек уйлыйсыз, замана шартларында шоу бизнеста уңышка ирешер өчен, үз тамашачыңны табыр өчен нинди сыйфатлар кирәк, нәрсә кирәк гомумән? Әллә инде бөтен нәрсәдә акчага гына кайтып каламы? Иң беренче чиратта тырышлык, аннары финанс мөмкинлекләр дә булырга тиеш. Спонсорлар. Әйе, спонсор. Инвесторлар. Инвесторны, спонсорны дип аталган. Әлбәттә. Бәлки менә хәзер әлеге спонсорлар карап та утырадыр, кем белә. Мөхтәрәм кунакларыбыз, Тагын кем инде килешәсез? фикердә әйтәгез әле? Минемчә, үз хыялыма тугры булып калу һәм дә инде тырышлык и удача. Уңыш елмаймаса, әйеме Әйе. хичмән белән сәштә Әйе. килеп чыкмаячак. Дөрес, килешәм сезнең белән. Руслан әйтәс килгән фикере бар иде. Үз стилеңне табу, үзеңнең юлыңны табу дип әйтәсе килә. Шул. Үзенчәлек кирәк. Үзенчәлекле бүтәннәргә ошамаган. Әйе. Менә Салават абый кебек җырлап була дигәндә теге җырларга теге пародия эшләп теге сәнәсе. Салават булып булмый. Әйе, Салават булып булмый. Шуңа күрә үз булып калырга кирәк. Рәхим итегез. Тик утырмаска, гел эзләргә, гел йөрергә, не ждать, пока время придет и пересечется. Барырга, эзләргә, табырга. Шул. Рәхмәт. Валерий әллә каян күренеп тора, юмор һәм сатира театрында эшләгән. Һәм бизнесмен дип әйтер идем мин. Рәхим итегез генә. Хәзер әлеге заманда нык итеп, төпле итеп чыгам дисәң, эстрадага шулай бит инде үз моңың, үз җырың белән чыгарга кирәк. Әлбәттә финанс мөмкинлекләр бик тә мөһим. Шулай бит инде хәзерге заманасы шундый, заман артыннан куабыз бит инде. Әлбәттә тырышырга кирәк. Матур җырлар белән, матур итеп сәхнәгә чыгыр өчен тырышлык кирәк. Рада. Мин барыгыз бәндә килешәм. Нәкъ минем фикерләрне әйттегез сез. Тырышлык кирәк, тырышырга кирәк инде. Тере тавышка җырларга гел инде. Тавыш өстендә эшләп торырга кирәк. Һәм инде кыюлык. Булганына шөкер итеп яшәргә кирәк. Иңелек. Һәм инде алга, сез минем белән барыгыз да килешәсез дип уйлыйм. Килешмичә мөмкин дә түгел бит. Кайсы җиргә генә барып чыксаң да, ул синең юлың булмаса да, борылабыз да һәм алга кирегә юл юк. Инде уенга күчәбезме, коллега? Әйдәгез әле, уенга күчик әле. Безнең инде һәрбер тапшыруыбызда традицион рәвештә интерактив бар. Бүген дә тапшыру искәрмә түгел. Бу имтихан түгел, дуслар, курыкмагыз. Бу бар тик уенга да. Түгел, бу гади бер интерактив кына. Хәзер инде Иң кыю кеше кирәк була безгә. Иң кыю, иң кызыл,
иң ялтыраулыклы, күлмәкле кунагыбызны чакырасы килә. Менә шушы майданчыкка. Рәхмәт. Кем үзен иң ялтыраулы кызыл күлмәктә килде дип саный, шул шәхес райым. Рада, синең каршыңда өстәлдә берничә җыр язылган кагаз кисәкчекләр ята. Син шу кагаз кисәкчекләрнең аласында берәм-берәм һәм анда язылган җырны сүзсез генә, моңсыз гына, көйсез генә хәрәкәтләр белән күрсәтәсең үзебезнең кунакларыбызга. Кунаклар җырлап бирә әлегә. Һәм алар шушы җырны синең хәрәкәтләреннән белеп алып, җырлап бирергә тиеш булачаклар. Килештекме? Син әзерме? 1, 2, 3. Итек әйдәгез. Беренче җыр, беренче хәрәкәтләр. Ага. Рада үзе күрсәтте дә, үзе җырлап та бирде. Так, икенче җыр, икенче кагаз, икенче билет Рада. Әйдәгез әле. Минем үземә дә кызык. Килә ява. Ак болытлар. Карлар ява. Нәрсәдер ага, ага. Нәрсәдер Шадар. ага. И нәрсә ди? Кирәкми Тукта иде. яңгыр яума әле. Сагыш басты егмелемне аңла әле. Син кайдасың, сөйгән ярым кайда син? Үзләп сине тәрәзәләр көтәм мин. Әйбәт Фәрин. Мен калсам менә шушы йодрыктан аңладык барыбыз да, әйме? Чираттагы җыр. Что стоишь, качаетесь? Рада, балакай. Нәрсә бу? Нәрсә бу? Так, имреше менә мосы нәрсә? Әйдәгез әле. Бу миңа калса ниндидер агач. Ниндидер агач һәм агач нишли? Агач. Нет, нет, да, нет. Кайын алган, кайдасы юлларыма. Кайын алган, кайдасы юлларыма. Әле ятларда булсаң да, кайтырсың кулларыма. Бигрәк тә Фәрин Радага ул инде башта матур гына кайын булып үсеп утырды да, Һәм көтелмәгәндә авып та китте. Кабат ул кадәр аумаенда Рада иде, тагын икенчесенә күчәбез. Анда башка Куркып китте. ава торган җырлар юк миңа калса. Әйдәле. Син, минем, йөрәк. Син минем йөрәгем яртысы, да, яртысы. Син минем җанымның яртысы. Син минем жанымның яртысы. Яшисең йөрәгем түрендә. Нур сибе барасы юлдан. Балкыйсың син күлем түрендә. Миңа калса бу үргәнгә чыкканда алкышлар юллар. Айдар абыга сәламнәрне җиткерәбез. Рәхмәт бик зур һәм тагын берәү калды. Әйдәле, соңгы җыр. Нинди матур җырлар. Ага. Ага. Суда yüzә беләсеңме? Ага, юк. Салкын. Җылы, ушак. Ушак яна. Су буенда Uşak yana, kim kabızgan uşakны. Düşsəm əgər su boyuna, tabarmın köк balacaqны. Su boyunda uşaq yana, kim qabızgan uşaqны. Düşsəm əgər su boyuna, tabarmın köк balacaqны. Фәрин. Әйдә тамда туркыштан тушлар юлыга Радабызга. Легендар җырын искиткеч башкарды. Рада, Фәрин син әле актриса булып та эшләргә була икән, шулай Без бит. әйткәндә, коллега Венера килгән кунакларыбыз барысы да минем күңелемдә, минем җанымда якты, җылы бер ушак яктылар бүген.
Шуның өчен бик зур рәхмәт һәр барчагызга да. Кичәге көннән сабак алып, бүгенге көн белән яшәп, иртәгәгә өмет баглагыз. Иң мөһиме, сораулар бирүдән туктамагыз. Бер кайчан да изге кызыксынучанлык хисегезне югалтмагыз дигән Эйнштейн әфәнде. Җырлашып, гөрләшеп, матур итеп яшик дигән теләктә сау булашабыз. Исән-имин булыгыз. Сау булыгыз.